Бу көннәрдә, ягъни 3 августтан 6-сына кадәр Дагыстанның Махачкала шәһәрендә Евразия тавышы дип исемләнгән Бөтенроссия фестиваль бәйгесенә йомгак ясалды. Быел фестиваль Дагыстанның халык шагыйре Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел тулуга багышланган иде. Безнең Татарстан радиосы Рәсүл Гамзатов истәлегенә багышланган радио тапшырулар циклы өчен гран-прига лаек булды. Татарстан радиосы журналисты, Татарстан радиосы әдәбият сәнгать редакциясының шеф-мөхәррире Нәсим Акмал бәйгедә Рәсүл Гамзатовның «Минем Дагыстаным» дигән билгеле әсәренә нигезләнеп эшләнгән тапшыру белән катнашты. Фестивальнең иң күңелле мизгелләре алдагы язмада. Быел Дагыстанның бүйük шагыйре һәм публицисты Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел. Шул уңайдан Татарстан радиосы эфирында оның әсәрләре татар телендә яңгырады. Радио тапшырулар циклы Нәсим Акмал ярты ел элек эшли башлаган. Дагыстанның халык шагыйре, Советлар Союзы дәүләт премияләре лауреаты Рәсүл Гамзатовның Бу уникаль проект Россиянең әдәби байлыгын, милли йөзен һәм рухи мирасын берләштерү. Евразия авазы фестиваленә йөзләгән эш җибәрелгән. Төп бүләк Гран-при Татарстан телерадиокомпаниясына тапшырылды. Фестиваль Рәсүл Гамзатовның туган җирендә, Дагыстанда узды. Кунак ашы кара-каршы Дагыстанга Нәсим Акмал тәрҗемәсендә татар телендә аның әсәрләр җыентыгы да җибәреләчәк. Ни өчен бу әсәр беренчедән бу әсәр әле татар теленә тәрҗемә ителмәгән иде. Безнең гөнаһыбызга каршы дип әйтик инде. Икенчедән бик тә кызыклы әсәр ул Дагыстан турында гына түгел, Россиянең барлык халыклары турында, планетаның барлык халыклары турындагы бер әсәр. Шуңа күрә бик кызыксындырды. Тәрҗемә җайлы чыккан, һәйбәт чыккан, җиңел укыла. Рәсүл Гамзатов үзен укыган кебек укыла. Һәм аны җибәрергә булган иде. Автор үзе барсын дип. Һәм Дагыстанда да жюри шушындай әйбәт кенә бәя куйган. Гран-при зур бәя инде, иң зур бәя. Һәм бу аны тагын да канатландырып безнең коллективны да. Коллектив бик шат булды аңар. Һәм ул тапшырулар әле алар конвейерда дип әйтик. Алар бара, саны күпме булыр әйтә алмыйбыз. Дәвам итәчәк. Мой Дагестан китабының беренче өлеше инде тәрҗемә ителгән. Ул радио хезмәткәрләрен һәм авторына ватан, тел һәм милләт турында тапшырулар циклын булдыруга илһамландырган. ВГТРК выполняет великую, я считаю, миссию. Спасибо Олегу Борисовичу Добродееву, человек государственный, понимает значение сохранения языков народов России. Мы вещаем ежедневно на 57 языках народов Российской Федерации. Безнең телерадиокомпания иҗат иткән «Каравон» халык җаны проекты да махсус бүләккә лаек булды. Бу фильм бөтен Россиядән меңләгән кунак җыя торган фестиваль турында. «Каравон» рус халык бәйрәме һәм ул гасырлар аша сакланган гореф-гадәтләрне күрсәтә. Фестивальдә катнашучылар Дагыстанда 3 көн кунак булды. Алар Махачкала һәм Каспийск шәһәрләрен, Хунзах районын күреп, төрле мастер-классларда катнашты. Әмма иң мөһиме, бөтен Россиядән җыелган талантлы авторлар бу фестивальдә катнашып, үзләрен зур телевизион гаиләнең бер өлеше итеп тойды. Айзилә Батырханова, Анастасия Аксенова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.